где? Вы где? Мы вас президиуме ждем уже. Начало. Бегом, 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 давайте. Good. Сразу второй, ладно? Здесь сыграем. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Әйдәгез, тынычлык. Эшне башлыйбыз. Урыннарга утырыйк. Башлыйбыз, башлыйбыз, башлыйбыз. Бик дөрес, вакыт җитте дип әйтәбез. Шуңа күрә, хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле съезд делегатлары һәм чакырылган кунаклар, сезне съезд оештыру комитеты һәм шәхсән үз исемемнән татар дөньясының мәркәзе Казанда ихлас күңелдән сәламлим. Быелгы съезд Бөтен дөнья татар конгрессының уставы нигезендә һәм Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миннихановның указы буенча җыелды. Оештыру комитеты ягыннан әзерлек эшләре үткәрелде. Делегатларны сайлау Россия Федерациясендәге, чит илләрдәге һәм Татарстан Республикасы Бөтендөнья татар конгрессы составына керүче барлык оешмаларда да сайлаулар үткәрелде. 8-нче съезд эшендә барлыгы 1500 делегат һәм шәрәфле кунак катнаша. Шуларның 995-е делегат һәм 505 кеше шәрәфле кунак булып. Безнең эшне башлап җибәрергә кворум бар. Хөрмәтле делегатлар, чакырылган кунаклар, без инде тарату ягыннан һәрберебезгә шушындый мандатларны бирдек. Әгәр дә мөмкин булса, аларны әзерләп кулларыгызга алу сорыйм. Кемнәр инде ничектер кайдадыр тиз генә таба алмасалар, кулны да күтәрергә була. Аннан соң инде шушы мандат белән күтәрәчәкбез. Шуңа күрә бер генә тәкъдим булды. 8-нче Бөтендөнья татар конгрессының съездын ачарга дигән һәм шуны тавышка куям. Кем 8-нче Бөтендөнья татар конгрессын съездны ачу дип рөхсәт итә, кулларыгызны күтәрүегезне сорыйм. Кем риза? Бик зур рәхмәт, төшерүегезне сорыйм. Битарафлар, каршылар, барысы да бердәм. Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съездын ачык дип игълан итәм. Хөрмәтле делегатлар, Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съездының 2 көнлек көн тәртибен игълан итәргә рөхсәт итегез. Беренче көн 8-нче съездның көн тәртибен раслау, икенче сорау 8-нче съездның эчке органнарын сайлау һәм аларны раслау, өченчесе Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының контроль-ревизия комиссиясе хисабы, дүртенчесе Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының контроль-ревизия комиссиясының яңа составын раслау һәм чыгышлар. Икенче көн Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе хисабы, чыгышлар, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасының яңа составын раслау, рәисен һәм урынбасарларын, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисен сайлау. Менә шу сорауларны без тәкъдим итәбез һәм инде шушы көн тәртибен мин кулга куям. Кем риза, кулыгызны күтәрүен сорыйм. Кем риза? Бик зур рәхмәт. Битарафлар, каршылар бердәм кабул итә. Көн тәртибенең икенче пункты 8-нче съездның эшче органнарын сайлау һәм аларны раслау. Беренче итеп, хөрмәтле делегатлар, безгә мәртәбәле җыенның президиумын сайларга кирәк. Без тәкъдим итәбез президиумны 40 кешедән сайларга. Оештыру комитетының тәкъдимен исәпкә алып, президиум исемлеген персональ составын игълан итү өчен сүзне Башкортстан Республикасы делегаты, Уфа шәһәренең татар теле укытучысы Лилия Галинур кызы Каримовка бирәм. Рәхим итегез. Хәерле көн. Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съезды президиумына түбәндәге шәхесләр тәкъдим ителә. Миңнеханов Рөстәм Нургали улы, Татарстан Республикасы президенты. Шәймиев Минтимер Шәрип улы, Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе, Татарстан Республикасының беренче президенты. Мөхәммәтшин Фәрид Хайрулла улы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе. Сәфәров Әсхәт Әхмәт улы, Татарстан Республикасы Президенты аппараты җитәкчесе. Фәйзуллин Алмаз Рәвил улы, Россия Федерациясе Президенты администрациясының эчке сәясәт буенча идарәсенең дини оешмалар белән багланышлар департаменты җитәкчесе урынбасары. Шәйхразиев Васил Габдулгаян Гаяз улы, Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе. Алапанов Халил Газбулла улы, Пермь краеның Барда муниципаль округы администрациясе башлыгы, муниципаль округ башлыгы. Акчурин Рәсим Сөләймән улы, генерал-полковник, Мәскәү ветераннар советы рәисенең беренче урынбасары, Мәскәү шәһәренең халык хуҗалыгы һәм дәүләт хезмәте академиясенең шәрәфле президенты. Акчурин Ренат Сөләймән улы, Совет һәм Россия кардиохирургы, Россия медицина фәннәре академиясе һәм Россия фәннәр академиясе, Башкортостан Республикасы фәннәр академиясе академигы, Татарстан Республикасы фәннәр академиясенең мактаулы әгъзасы. Әсәдуллин Альберт Нурулла улы, Совет һәм Россия эстрада җырчысы, РСФСРның ат казанган һәм Татарстанның халык артисты. Әбләзов Камил Алим улы, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисенең урынбасары, Сарытау өлкәсе төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Бельянинов Андрей Юрьевич, Евразия халкы ассамблеясы генераль секретаре. Брагин Рәшид Евгений улы, Донецк халык республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе, Донецк халык республикасы иҗтимагый палатасы әгъзасы. Газиев Идрис Мөдәрис улы, Татарстанның һәм Башкортостанның халык артисты, Россия Федерациясенең ат казанган артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Мөфти Рәвил хәзрәт Гайнетдин, Россия Мөфтиләр шурасы рәисе, Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәте рәисе. Галкина Сәмитова Гөлнара Искәндәр кызы, Россиянең җиңел атлетика буенча Олимпия чемпионы. Гыйльметдинов Илдар Ирек улы, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисенең урынбасары, Федераль татар милли-мәдәни мөхтәрияте Советы рәисе, Россия Федерациясе Дәүләт Думасының Милләтләр эшләре буенча комитеты рәисенең беренче урынбасары. Гыйниятуллин Рим Абдулла улы, Үзбәкстан татарлары һәм башкортлары Аксакаллар шурасы рәисе. Дәүләтов Илдус Ядкәр улы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Оренбург өлкәсе төбәк татар милли-мәдәни мөхтәрияте рәисе. Дәүләтшин Альфред Әмир улы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессының Башкортостан Республикасындагы вәкиле. Джумаева Мөнирә Мәүлет кызы, Россия Федерациясенең мактаулы гомумбелем бирү хезмәткәре, Татарстанның атказанган укытучысы, Ульяновск өлкәсенең атказанган мәгариф хезмәткәре, Димитровград шәһәре 22 татар этномәдәни компонентлы мәктәбе директоры. Закиров Ринат Зиннур улы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессы киңәшчесе. Заһидуллина Дания Фатих кызы, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисенең урынбасары, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе президенты урынбасары. Заһитова Алинә Илназ кызы, Олимпия чемпионы. Зәйдуллин Ркаил Рафаил улы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе, шагыйрь, Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы Дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты. Юсупов Дамир Касыйм улы, пилот, Россия герое, Свердловск өлкәсе. Конюкаев Фәхретдин Бәдретдин улы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Самара өлкәсе Дуслык иҗади иҗтимагый оешмасы президенты. Карачурин Флюр Сәйер улы, Сәйяр улы, Луганск халык республикасы Алчевск шәһәренең Таң татар мәдәният үзәге иҗтимагый берләшмәсе рәисе. Кәримов Тәүфик Әкрәм улы, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисе урынбасары, Казахстан халкы ассамблеясы рәисе урынбасары, Казахстан татарлары һәм башкортлары конгрессы Республика иҗтимагый берләшмәсенең идарә рәисе. Колесникова Лена Рафик кызы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессы башкарма комитеты рәисе, Чиләбе өлкәсенең закон чыгару җыены депутаты. Мөфти Әлбир хәзрәт Кырганов, Россия мөселманнары дини җыены рәисе, Россия Федерациясе Иҗтимагый палатасы әгъзасы. Миргалиева Зилә Дамир кызы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Канаданың Мирас татар мәдәнияте үзәге җитәкчесе, Монреаль шәһәре, Канада. Насыров Ринат Хәмзә улы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиле. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе. Суфиянов Альберт Әкрәм улы, медицина фәннәре докторы, Россия сәламәтлек саклау министрлыгының Федераль нейрохирургия үзәге баш табибы, Сеченовск университетының нейрохирургия кафедрасы мөдире, РУДН уку фәнни нейрохирургия институты докторы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең әгъза корреспонденты, Татарстан Республикасының атказанган табибы, Төмән шәһәре. Мөфти Тәлгать хәзрәт Таҗетдин, Россия мөселманнарының үзәк диния нәзарәте рәисе. Таһиров Индус Ризак улы, Совет һәм Россия тарихчысы, тарих фәннәре докторы, профессор, Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, җәмәгать эшлеклесе. Үлмәскулова Гөлсинә Хәйдәр кызы, Кыргызстан халкы ассамблеясының Туган тел татар-башкорт мәдәни үзәге Республика иҗтимагый берләшмәсе рәисе. Хөснуллина Мәүлиха Тимершаех кызы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Кемерово өлкәсе төбәк татар милли-мәдәни мөхтәрияте советы әгъзасы. Шакиров Данис Фәнис улы, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы рәисенең беренче урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы Башкарма комитеты җитәкчесе. Исемлек тәмам. Бик зур рәхмәт сезгә, Лилия ханым. Хәзер инде, хөрмәтле делегатлар, әйдәгез кул чабып алыйк ошаганда. Минем инде бер генә теләгем бар, шушы әйткән кандидатларны хактан да эш президиумына составына кертергә мин тәкъдим итәм инде список белән һәм шуларга кем риза, кулларыгызны күтәрергә сорыйм. Кем риза? Рәхмәт бик зур. Төшерик. Битарафлар, каршылар, бердәм, бик зур рәхмәт. Хәзер инде, хөрмәтле делегатлар, 8 съездның эшче органнар исемлегенә кереп китәбез һәм сезгә аларны тәкъдим итәбез. Мандат комиссиясен сайларга тәкъдим итәм һәм ул 7 кешедән торачак. Комиссияләр исемлеген игълан итер өчен сүз Свердловск өлкәсеннән килгән делегат Рифат Рәшит улы Йосыповка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, исәнмесез. Мандат комиссиясе. Айзатулов Марат Минсәет улы, Чуашстан Республикасы татарларының милли мәдәни берләшмәсе иҗтимагый оешмасы рәисе. Гобәев Салават Сәгыйтдин улы, Свердловск өлкәсе Түбән Сырга районы татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Свердловск өлкәсе татарлары Урал татарлары конгрессының идарә әгъзасы. Гыйләҗева Алисә Әмир кызы, Латин Америкасындагы Татлам татар иҗтимагый оешмасы рәисе. Чит илләрдә яшәүче Россия ватандашларының Бөтендөнья координация советы әгъзасы. Бертуган Перудагы Россия ватандашлары оешмаларының координацион советы рәисе. Лима шәһәре, Перу, Латин Америкасы. Ибраһимов Марс Миннегосман улы, Тверь өлкәсе татарларының милли мәдәни мөхтәрияте төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе. Латыпова Индирә Әбүзәр кызы, Башкортстан Республикасы татарлары конгрессының Туймазы шәһәре һәм Туймазы районы буенча җирле бүлекчәсе җитәкчесе. Тукаев Марс Рифкать улы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, Россия Федерациясе төбәкләрендәге татар иҗтимагый берләшмәләре белән эшләү бүлеге җитәкчесе. Хәсәнова Рита Индус кызы, Будапешт шәһәрендәге Әлифба татар җәмгыяте рәисе, Будапешт шәһәре, Венгрия. Список тәмам. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле делегатлар, мандат комиссиясенә тәкъдим иткән безнең делегатларны мин список белән тәкъдим итәргә теләр идем. Шуңа күрә кем аларны сайлауга үзенең ризалыкларын бирә, кулларыгызны күтәрегез сорыйм. Кемнәр риза? Рәхмәт бик зур. Битарафлар, каршылар сайландылар. Хәзер инде секретариатка сайлауга күчәбез. Аны 7 кешедән тәкъдим итәбез. Рифат әфәнде, исемне әйтегез әле. Әсхәтдинова Язилә Хаҗиәхмәт кызы, Киров өлкәсе татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Ахунов Ринат Габдулла улы, Латвия, Латвия татарларының Идел җәмгыяте рәисе. Байбиков Наил Закирҗан улы, Пенза өлкәсе Кузнецк районының татар мәдәнияте җәмгыяте иҗтимагый оешмасы рәисе. Карачурин Флюр Сәйяр улы, Алчеевск шәһәренең Таң татар мәдәни үзәге иҗтимагый бүлешмәсе рәисе. Алчеевск шәһәре, Луганск халык республикасы. Катыров Марат Сәфәр улы, Ибир татар милли мәдәни мөхтәрияте, Омск җирле иҗтимагый оешмасының башкарма директоры. Назаргулова Филүсә Сөләйман кызы, Башкортстан Республикасының Сәхиб Җабал, Сәхиб Җамал татар хатын-кызларының социаль статусын күтәрү буенча төбәк иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисе. Хаҗапов Ясәви Тахир улы, Ярославль өлкәсе татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Список тәмам. Рәхмәт бик зур, Рифат әфәнде. Мин делегатларга секретарьны сайлар өчен 7 кешедән список белән тәкъдим итәм. Кемнәр аңа риза, кулларыгызны күтәрүегезне сорыйм. Кем риза? Рәхмәт бик зур. Битарафлар, каршылар, секретариат сайланды. Хәзер инде хисап комиссиясенә күчәбез. Без тәкъдим итәбез 9 кандидатны, исемлекләрне игълан итегез әле. Хисап комиссиясе. Бадгетдинов Марсель Рәсим улы, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы, Ростов өлкәсенең Якташлар татар-башкорт милли-мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасының совет әгъзасы. Юсупова Зилә Винарис кызы, Төмән өлкәсенең Бездә ятим бала юк хәйрия фонды химаячеләр шурасы әгъзасы. Галиметдинова Рәмзия Дәүләт кызы, Бөтендөнья татар конгрессының Казан бүлеге рәисе урынбасары. Зиннурова Фирдәвес Миргазим кызы, Кемерово өлкәсенең Анжеро Судженск шәһәре Рәхим итегез дуслар татар клубы җитәкчесе. Кәримова Альбина Илья кызы, Фәргана өлкәсе татар милли мәдәни мәгърифәти үзәге рәисе, Фәргана шәһәре, Үзбәкстан. Кунакузин Фәргать Тәлгать улы, немец Ненец автоном округының Туган як татар-башкорт якташлыгы төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе. Нафиков Филсур Марат улы, Башкортстан Республикасы татарлары конгрессының Миякә районындагы бүлекчәсе рәисе. Хәбибуллина Эльвира Генай кызы, Актүбә өлкәсенең Шатлык татар-башкорт этно-мәдәни берләшмәсе иҗтимагый оешмасы рәисе, Актүбә шәһәре, Казахстан. Хәмитов Рөстәм Барый улы, Ставрополь крае Бәйрәм татар мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы рәисе. Тәмам. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле делегатлар, хисап комиссиясен 9 кешедән список белән тәкъдим итәм. Кемнәр риза, кулыгызны күтәрегез сорыйм. Риза. Рәхмәт. Төшерегез, битарафлар, каршылар сайланды. Хәзер редакция комиссиясенә күчәбез. Без 15 кеше тәкъдим итәбез, шуңа күрә списокны игълан итүегезне сорыйбыз. Редакция комиссиясе. Хәмидуллина Камәрия Зиннур кызы, җәмәгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының халык укытучысы. Әбләзов Камил Алим улы, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисе урынбасары, Сарытау өлкәсе төбәк татар милли-мәдәни мөхтәрияте рәисе. Батталова Саҗидә Рөстәм кызы, Буратия татарларының төбәк милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Гәрәев Әмир Гыйльмедислам улы, Новосибирск өлкәсенең төбәк татар милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешма президенты, Себер татарлары ассоциациясе төбәкара иҗтимагый оешмасы рәисе. Гәрәева Гөлнара Рәзим кызы, Флорида татар җәмгыять координаторы, Майами шәһәре, Флорида штаты, Америка Кушма Штаты. Гыйләҗев Искәндәр Аяз улы, Татарстан Фәннәр академиясенең татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры. Дәүләтшин Альфред Әмир улы, Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле. Дмитрова Әлфия Хәметдин кызы, Болгариянең Идел буе болгарлары татар иҗтимагый оешмасы рәисе, София шәһәре, Болгария. Заһидуллина Дания Фатыйх кызы, Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисенең урынбасары, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе президенты урынбасары. Бик зур рәхмәт. Юк, гафу итегез әле. Тагын. Мохтасаров Фәрид Шамил уры, улы, Мәскәү өлкәсенең төбәк татар милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасының советы рәисе. Мөхәммәтҗанов Рафаэль Рифкать улы, Нижневартовск шәһәре Мирас татар милли-мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы рәисе. Мөхәммәтшин Рафик Мөхәммәтша улы, Россия Ислам институты ректоры, Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте рәисе урынбасары. Муксинов Рафаэль Искәндәр улы, Европа берлеге илләре татарларының Европа татарлары альянсы халыкара ассоциациясе рәисе киңәшчесе, Вильнюс шәһәре, Литва. Назин Сәлим Нәҗим, Нәҗип улы, Барда районы татарлары һәм Башкортстанның мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы рәисе, Пермь крае татарларының милли-мәдәни мөхтәрияте региональ иҗтимагый оешма рәисе урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Пермь краендагы вәкиле. Шахин Ләйсән, Истанбул шәһәре, Идел-Урал татарлары мәдәнияте һәм үзара ярдәмләшү җәмгыяте әгъзасы, Истанбул шәһәре, Төркия. Тәмам. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле делегатлар, редакция комиссиясен 15 кешедән тәкъдим итәбез. Шуңа күрә мин тәкъдим итәм аларны список белән сайларга. Кем риза, кулларыгызны күтәрегез. Кем риза? Рәхмәт бик зур. Төшерегез, битарафлар, каршылар. Редакция комиссиясе сайланды. Бик зур рәхмәт сезгә. Шуңа күрә без эшчән органнарны сайлап бетердек. Хәзер, хөрмәтле делегатлар, безгә регламент турында шундый тәкъдимнәр була. Безнең инде була хәзер ике доклад, 7 минутка хәтле сыешырга, чыгыш ясаучыларга инде 6 минут мин тәкъдим итәм. Һәм булган сорауларны инде секретариатка язма рәвештә бирүегезне үтенеп сорыйм. Хәзер, хөрмәтле делегатлар, мандат комиссиясе хисабын тыңларга тәкъдим итәм. Ул чыгыш ясар өчен Чувашстан Республикасы татарларының милли мәдәни берләшмәсе иҗтимагый оешмасы рәисе Марат Минсәет улы Айзатулловка бирелә. Хөрмәтле Васил Габдулгаяз улы, президиум әгъзалары, съезд делегатлары һәм Бөтендөнья татар конгрессының кунаклары. Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съездына әзерлек эшләре конгрессның уставы нигезендә алып барылды. Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасы карары белән Россия Федерациясе төбәкләрендәге һәм чит илләрдәге татар милли мәдәни җәмгыятьләренә квоталар бүлеп бирелеп, агымдагы елның март аена юлланды. 8-нче съезд делегатлары, төбәкләрдәге татар иҗтимагый оешмалары, шул исәптән хатын-кыз, төбәк тарихын өйрәнүчеләр һәм яшьләр иҗтимагый җәмгыятьләре вәкилләренең гомум җыелышында 29 апрельгә кадәр сайланды. 13 майга кадәр Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетына делегатларны сайлау беркетмәсе һәм делегат анкеталары юлланды. Бүлеп бирелгән квота нигезендә Татарстан Республикасыннан 113 делегат, Россия Федерациясе төбәкләреннән 706 делегат, чит илләрдән 176 делегат сайланды. Барлыгы 995 делегат. Бүгенге пленар утырышта делегатларның 943-е катнаша, ягъни эшне башлау өчен кворум бар. Барлык беркетмәләрне, анкетларны һәм теркәү кәгазьләрен тикшереп чыкканнан соң, мандат комиссиясе түбәндәгеләрне җиткерә. Съездга Татарстанның барлык район һәм шәһәрләреннән тыш Россиянең 77 төбәгеннән 35 чит илдән делегатлар һәм шәрәфле кунаклар килде. Конгресс съездында беренче тапкыр Перудан, Россиянең Хакасия Республикасы һәм Новгород өлкәсеннән вәкилләр катнаша. Иң зур делегация Башкортостан Республикасыннан. Башкортостаннан килгән делегатлар һәм шәрәфле кунакларның гомум саны 136 кеше. Чит илләрдән иң зур делегация Казахстан Республикасыннан, барлыгы 27 делегат һәм шәрәфле кунак. Съезд делегатларының 44% хатын-кызлар, 56% ир-атлар, 89% югары белемле, 11% урта һәм махсус урта белемле. 8-нче съезд эшендә делегатлар һәм шәрәфле кунаклар арасында 5 Россия герое, 7 Олимпия чемпионы, 105 фән кандидатлары һәм 64 фән докторы, 44 профессор, ат казанган исемгә лаек булган мәгариф хезмәткәрләре, сәнгать эшлекләре, матбугат һәм массакүләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре, икътисадчылар, табиблар, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, халык артистлары, халык язучылары, танылган спортчылар һәм башка тармакларның вәкилләре бар. Делегатларның уртача яше 49 яшь. Иң өлкән делегат Кыргызстан Республикасыннан Сәйдәшев Лерон Шәйхи улы. Аңа 88 яшь. Иң яшь делегатларыбызга 18 яшь. Иң яшь делегатыбызга 18 яшь. Ул Донецк Халык Республикасыннан килгән Брагин Дамир Адил улы. Бүген безнең арабызда үзләренең гомер бәйрәмнәрен, туган көннәрен билгеләп үтүче милләттәшләребез бар. Аларны барлык катнашучылар исеменнән котлыйбыз, озын гомер, саулык, сәламәтлек һәм милләткә хезмәт итүдә уңышлар телибез. Шулай ук үзләренең юбилейларын билгеләп үтүче катнашучыларыбыз да бар. Алар Түбән Новгород өлкәсеннән делегат, Түбән Новгород өлкәсе Төбәк татар милли мәдәния мөхтәрияте башкарма директоры Шәрәфетдинов Тимур Наил улы. Аңа бүген 35 яшь. Башкортстан Республикасыннан шәрәфле кунак Мөхәммәтҗанов Азат Мөнир улы. Аңа бүген 65 яшь. Башкортстан Республикасыннан шәрәфле кунак Бәкеров Ирек Гомәр улы. Аңа бүген 70 яшь. Бөтендөнья татар конгрессының Яшел Үзән муниципаль районындагы җирле оешма җитәкчесе Мирхайдарова Әлфия Хәбир кызы, аның да бүген юбилее 75 яшь. Хөрмәтле Тимур әфәнде, Азат әфәнде, Ирек әфәнде, Әлфия ханым, сезне сәхнәгә чакырабыз. Allah, Allah'ın rahmetleri olsun. Шул ук вакытта җәмәгать бик дөрес булыр дип уйлыйбыз. Безнең җитәкчебез Ринат Зиннуровичның да бүген туган көне. Әйдәгез әле аңа аерым рәхмәт әйтеп, кул чабып, исән-сау телик. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле президиум, мөхтәрәм делегатлар һәм кунаклар. Делегатлар турында барлык кирәкле мәгълүматлар әйтелде. Мандат комиссиясе барлык документларның дөрес икәнлеген раслый һәм делегатларның вәкаләтләрен танырга тәкъдим итә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Марат әфәнде. Безнең өчен бу бик мөһим. Без аны әйтәбез инде, менә бүгенге килгән делегатларның уртача безнең картабыз, карап тордык, кайдан килдек, яшьләр дә, олылар да, менә субханалла, татар милләте дигәндә ул һәрвакытта да данлы милләт булды. Россия геройлары, профессорлар, фән докторлары һәм инде олимпия чемпионнары, дөнья чемпионнары һәм күп итеп мәдәният, мәгариф, бүтән хезмәт кылуларында аксакалларның булуы да бу безнең өчен зур байлык. Алар инде менә шәхесне, милләтне алып баралар. Менә шул ук вакытта без бит инде үзебездә балалар булгачтын, әгәр дә безнең президиумда шундый аксакаллар арасында беренче җитәкчебез Индус Ризакович утыра икән. Әгәр дә ике бертуган абыйлы, энеле Акчуриннар, Расим Сулейманович белән Расим Ринат Сулеймановичлар һәм бүтәннәр, һәм бүтәннәр, һәм бүтәннәр дигәндә, менә бу милләтнең йөзек кашыклары һәм инде һәр вакытта да Аллаһ насыйп итсен шулай булып торырга. Бик зур рәхмәт барыбызга да. Хәзер инде көн повесткасы нигезендә безнең икенче, өченче сорауга күчәбез инде. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының контроль ревизия комиссия хисабы белән доклад ясар өчен комиссия рәисе Астрахань өлкәсе делегаты Әнвәр Ибрагим улы Алмаевны чакырам. Рәхим итегез. Хөрмәтле Василь Гаязович, хөрмәтле Данис Фанисович, кадерле президиум, кадерле дуслар, иң беренче чиратта сезне Әстерхан татарлары исеменнән сәламлим һәм Бөтендөнья татар конгрессының 8нче съездына нәтиҗәле эшчәнлек теләп калам. Бөтендөнья татар конгрессында ничек эшләр барганын Василь Гаязович үзенең докладында съезд делегатларына бик җентекле итеп тапшырыр. Без аны иртәгә тыңларбыз, Алла бирсә. Бөтендөнья татар конгрессы уставы нигезендә контроль ревизия комиссиясе 2017-2022 еллар дәверендә өч тапкыр тикшерү үткәрде һәм устав буенча тулысынча үз вазифасын үтәде. Тикшерүләр нәтиҗәсендә бөтен эшчәнлеге, бөтен Дөнья татар конгрессы уставына туры килә. Bütindünýä Tatar Kongresi tarafyndan finans керемен максатсыз куллану устав кагыйдәләренә каршы килү булмады. Без инде ревизия комиссиясеннән бик зур рәхмәтләре әйткебез килә исполкомга, Василь Гаязовичка, Данис Фанисовичка яхшы эшләрне алып барган өчен. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Әнвәр абый. Җәмәгать хактан да менә инде без үзебезнең фонд аша исполком дибез инде, исполком эшләре нигезендә шулай финанслар җәлеп итәбез, ләкин һәр вакытта да безнең өчен иң зур сорауларның закон нигезендә ул налог инспекциясенә безгә хатадан китәргә һәм дөрес устав нигезендә, закон нигезендә эшләргә мөмкинлек була. Әнвәр Иванович безнең күп еллар ревизия комиссиясе булып эшләде, эшли. Шуңа күрә аңа, аның комиссиясенә зур рәхмәтләрне белдерәбез. Һәм инде мин тәкъдим итәм шушы хисапны игътибарга алырга дип. Һәм дүртенче пунктка күчәбез. Конгрессның уставы нигезендә контроль ревизия комиссиясенең яңа составын сайлауга күчәбез. Һәм аны тәкъдим итер өчен Бөтендөнья Татар Конгрессының Түбән Кама бүлекчәсе җитәкчесе, Бөтендөнья Татар Конгрессының Милли Шура әгъзасы Рөстәм Мәҗит улы Ганиевка бирәбез. Хәерле көн, кадерле президиум, хөрмәтле газиз милләттәшләрем. Рөхсәт итегез сезне барыгызны да Бөтендөнья Татар Конгрессының 8-нче съезды белән һәм аның 30-нчы ел конгрессының юбилее белән бөтен Түбән Камалылар исеменнән, шәхсән үземнең исемнән сезне котларга, сезгә барыгызга исәнлек, саулык теләп, тату гына игелекле эшләр эшләп, телебезне, гореф-гадәтләребезне, динегезне саклауда бергә тату иттереп, матур иттереп безгә яшәргә насыйп бирсен Ходай. Бөтендөнья Татар Конгрессының башкарма комитетының контроль ревизия комиссиясе. Хоснуллина Мәүлиха Тимершәех кызы, Кемер өлкәсенең генераль региональ милли мәдәни мөхтәрият советы әгъзасы. Гайсин Илгиз Зәйнелгарап, Мариэл Республикасы татарларының төбәк милли мәдәният мөхтәрият рәисенең беренче урынбасары, Мариэл Республикасы татар мәдәният үзәге директоры. Левшевич Эльвира Ансаф кызы, Беларусь Республикасы Чишмә татар башкорт мәдәни мирасы халыкара иҗтимагый берләшмәсе рәисе, Мин шәһәре, Беларусь. Таһиров Кадим Минур Минсалих улы, Магнитогор шәһәренең татарларының татар рухи җирле милли мәдәни мөхтәрият иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Халитов Камил Шамил Камил улы, Томск өлкәсенең татар мәдәният үзәге өлкә дәүләт автономия мәдәният учреждение директоры. Хаҗипов Ясәви Тахир улы, Ярослав өлкәсенең татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрият иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Хәлилов Игорь Нәкыйп улы, Саха Якутия Республикасы туган як татар мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы рәисе. Тәмам. Бик зур рәхмәт. Җәмәгать, инде шушы яңа хисап һәм ревизия комиссиясенең әгъзалары тәкъдим итте. Мин список нигезендә аларны расларга тәкъдим итәм. Кемнәр риза, кулыгызны күтәрүегезне сорыйм. Рәхмәт бик зур. Битарафлар, каршылар кабул итте. Шуңа күрә инде без ихлас күңелдән тәбриклибез. Бу җаваплы эштә менә мин юкка гына әйтмәдем. Безнең Андрей Иванович күпме еллар булып, безнең комиссия ягыннан исполком эшенә бер генә дә шелтә булмады. Менә ул дөрес эшләү белү, алдан күрсәтү белү, һәм инде тормыш алга бара, урында гына тормыйбыз, яңа кешеләр килә. Менә шушы эшне дәвам итегезне сорыйм. Һәм инде мин ревизия комиссиясен хәзер чыгып, аның рәисен сайлап, безгә монда съездга игълан итүегезне сорыйм, сезгә аннары сүз бирәмен. Хөрмәтле делегатлар һәм кунаклар, инде безнең көн тәртибендә чыгышларга күчәбез. Иң беренче безнең менә конгресс дигәндә, чит өлкәләрдә эшләгәндә ике министрлык белән һәр вакытта да бердәм эшлибез. Ул безнең инде Мәдәният министрлыгы һәм Мәгариф министрлыгы. Шуңа күрә безнең тәртип шулай. Хәзер аларга сүз бирәбез. Мәдәният министрлыгы дигәндә инде ул министрның урынбасары Дамир Данил улы Нотфуллин. Безнең каршыда ике министр чыгыш ясарга тиеш иде. Мәдәният министры бүген Ирада Хафизановна керү экзаменына бара, ул магистратурага. Аның хәзер экзамен вакыты. Әйдәгез аңа уңышлар телик, керсен, эшләсен, файдасы тисен. Инде Илсур Гәрәевич мәдәният министрлыгының, мәгариф министрлыгы ул отпускада. Васил Гәрәевич, кирәк дисәгез, мин читтәрәк килеп җитәм дигәнем. Рәхмәт, әле очрашырбыз. Шуңа күрә урынбасары чыгыш ясар. Шуңа күрә ачуланмагыз, ни өчен министрлар алар булырга тиеш. Ләкин без инде рөхсәт иттек аларның урынбасарларына чыгыш ясарга. Дамир Данил улы, рәхим итегез. Хөрмәтле президиум, мөхтәрәм съезд әгъзалары, Россия Федерациясендә Россия халыкларының мәдәни мирасы елы һәм Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу дип игълан ителгән 2022 елда Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстанның башка министрлыклары һәм ведомстволары, Татарстан вәкиллекләре, фәнни иҗат берләшмәләре һәм иҗтимагый оешмалар белән тыгыз элемтәдә безнең ватандашларыбызның рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерүгә, республикада яшәүче халыкларның гореф-гадәтләрен саклауга һәм популярлаштыруга юнәлдерелгән эш алып барыла. Татарстан Республикасы мәдәният үстерү, татар халкының милли үзенчәлеген саклап калу, Татарстан Республикасында дәүләт милли сәясәтен гамәлгә ашыру, Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дигән дүрт дәүләт программасы чаралары кысаларында ел саен 450-дән артык мәдәни, мәгърифәт, белем бирү, фәнни тикшеренү характерындагы чаралар тормышка ашырыла. Ел саен уздырыла торган масштаблы халыкара, төбәкара мәдәни проектлар, Түгәрәк уен Бөтенроссия татар фольклор фестивале, Идел йор төбәкара театр коллективлары фестивале, Татар моңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсы, Рәшит Ваһапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале, Татар кызы Бөтенроссия конкурсы һәм башкалар алар урынында иҗтимагый оешмалары тарафыннан үткәрелә. Иң яхшы эшләр һәм башкаручылар республика башкаласына йомгаклау чараларына чакырыла. Ел саен Мәдәният министрлыгы Россия төбәкләренә һәм чит илләргә Татарстан артистларын осталык остаханәләре, шулай ук төрле конкурслар һәм фестивальләр оештыру максатында һәм жюри сыйфатында белгечләр җибәрә. Урыннарда ватандашларга ярдәм итүнең бер формасы безнең дәүләт театр тамаша учреждениеләренең гастроль эшчәнлеге. Мәсәлән, 2022 елның беренче ярты еллыгында илнең республика округлары һәм өлкәләре буенча гастрольләр саны 339 берәмлек тәшкил иткән. Республика музейлары ел саен төрле төбәкләреннән килгән музейлар белән хезмәттәшлек итә. Алабуга дәүләт архитектура һәм сәнгать музей тыюлыкның татарларда кунакта күчмә күргәзмәсе ватандашлар күңелендә аерым урын алып тора. Күргәзмә Әстерхан, Екатеринбург, Кемерово, Новокузнецк, Оренбург, Самара, Сарапул, Симферополь, Төмән, Тобольск, Тольятти, Чиләбе, Ульяновск өлкәсе, Мәскәү, Якутск шәһәрләрендә булып кайтты инде һәм аны 15 меңнән артык кеше булды. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы хөкүмәте тарафыннан танылган шәхесләрнең истәлеген мәңгелләштерү буенча зур эш алып барыла. Шул исәптән Россия төбәкләрендә дә. 2018 елда Калуга өлкәсендә Зайцев мемориалы территориясендә Бөек Ватан сугышы елларында Калуга җирендә һәлак булган Татарстан сугышчыларына рәхмәт йөзеннән республика исеменнән истәлекле һәйкәл куелды. 2019 елда Уфа шәһәрендә, 2020 елда Чиләбе шәһәрендә тантаналы рәвештә Габдулла Тукайга һәйкәлләр ачылды. 2021 елда, 2022 елда Свердловск өлкәсенең Екатеринбург һәм Серов шәһәрләрендә шагыйрь Муса Җәлил бюстлары ачылды. Хәзерге вакытта Кырым Республикасының Ялта шәһәрендә Советлар Союзы герое Гали Мәҗитовның бюстын урнаштыру мәсьәләсе карала. Татар эшлекләре истәлеген мәңгелләштерү буенча чаралар республика ярдәме белән чит илләрдә дә үткәрелә. 2022 елның 7 июлендә Кыргызстан Республикасында Бишкек шәһәрендә күренекле галим, биология фәннәре докторы, профессор, Кыргызстан Республикасы Фәннәр академиясе әгъзасы Әнвәр Гараев стелласы ачылды. Согуд Арабстанында Җидда шәһәрендә Советлар Берлегенең гарәп дөньясындагы беренче дипломаты Кәрим Хәримовка мемориаль такта урнаштыру планлаштырыла. 2022 ел Татарстан Республикасында цифрлаштыру елы. Цифрлаштыру хәзерге дөньяда татар телен өйрәнүгә һәм куллануга мотивацияне формалаштыручы аерылгысыз бер өлеше. Татарстан Республикасы Милли китапханәсе, Россия, Бәйсез дәүләтләр берлеге илләре һәм чит илләрдәге татар халык тупланып яши торган төбәк китапханәләренең һәм учреждениеләренең татар һәм туган якны өйрәнү әдәбиятын туплауда ярдәм итә. Шуның белән бергә китапханәләр фондларын цифрлаштыру эше дә алып барыла. Ватандашларыбызның Татарстан Республикасы Милли электрон китапханәсендә урнашкан дөньяның төрле почмагыннан 90 меңнән артык китапка электрон рәвештә керү мөмкинлеге бар. ТАССРның 100 еллыгына министрлык Татарстан Республикасының Композиторлар союзы белән берлектә Татар музыкасы гасыры, Татарстан аһәңнәре музыкаль мәгълүмат порталы төзелде. Аның максаты шулай ук милли классиканы Татарстаннан читтә дә файдалану мөмкинлеген бирү. Хөрмәтле делегатлар, Россия төбәкләрендә яшәүчеләр һәм чит илдә яшәүчеләр, безнең мәдәният оешмаларында әдәби татар теле кулланышы яхшы дәрәҗәдә сакланып бара. Шуңа күрә тагын бер мөмкинлек турында әйтмичә булмый. Ул Пушкин картасы. Балаларны, яшь үсмерләрне Казанга, Татарстанга берничә көнгә алып килеп, Пушкин картасы ярдәмендә татар театрларына, музейларыбызга, Болгар, Биләр, Иске Казан, Алабуга тыюлыкларына, Кырлайга, Тукай маршруты авылларына, музейларына йөртеп, эчтәлекле милли тәрбия биреп була. Төркемнәрне оештырып монда алып килү сездән тора. Оешмаларыбыз ишекләре һәрвакыт ачык, андагы иҗатчылар белән очрашулар, остаханәләр ясап, туган тел белү дәрәҗәсен үстереп була. Шуны да әйтергә кирәк. Милли китапханә яңа бер милли иҗтимагый үзәк булуын дәвам итә. Анда күп кенә татар телле проектлар алып барыла. Яңа спектакльләр, концертлар, остаханәләр, күргәзмәләр, уку клубы һәм башкалар. Ул тәҗрибә дә сезгә бик файдалы булырга мөмкин. Татар яшьләре белән тыгыз эшчәнлек алып барыла. Сез инде Печән базары фестивален күрдегез. 30 августта Таткульфест заманча татар мәдәнияте фестивале булачак. Казан Федераль университет ТНВ каналы белән берлектә татар тарихы буенча чыгарылыш классларында булган мәктәп балалары өчен без Тархан интеллектуаль уенын башлап җибәрдек. Бу уенда татар дөньясының барлык почмакларыннан укучылар катнаша ала. Татарстан Республикасы Президенты йөкләнмәсе буенча татар милли мәдәни автономия оешмалары өчен грант ярдәме күрсәтү оештыру каралган. 2012 елдан башлап 10 конкурс узды. 200 дән артык проект җиңүчеләр дип танылды һәм аларга финанс ярдәм күрсәтелде. Сабантуй. Татарларның тарихи мәдәни мирасын саклап калуга һәм популярлаштыруга ярдәм итүче бәйрәм генә түгел, ә дәүләт дәрәҗәсендә яңа элемтәләр урнаштыруда, тармак хезмәттәшлеген активлаштыруда әһәмиятле роль уйный. Россия Федерациясе төбәкләрендә, якын һәм ерак чит илләрдә Сабантуй халык бәйрәмен уздыру графигы белән 56 төбәктә һәм 34 илдә 379 үткәрү планлаштырылды, күпчелеге узды. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы белән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты белән берлектә Сабантуй режиссерлары һәм оештыручылар өчен семинар-практикум уздыра. Хисап мәгълүматлары буенча уку елында барлыгы 300 500 дән артык кеше белем алган. Милләттәшләребезнең игътибарын татар телен һәм мәдәниятен саклау һәм популярлаштыру, туган музыканы һәм әдәбиятны өйрәнү, татарларның мирасын өйрәнү, туган телне, татар халык бәйрәмнәрен, милли кием-салым, һөнәрчелек, милли аш-су, милли драматургия традицияләрен саклап, зарурлыгына юнәлтергә кирәк. Бу барлык мәсьәләләр безнең ватандашларыбыз тарафыннан һәрвакыт кирәкле һәм актуаль булачак. Безнең республикасы президенты йөкләмәсе күргәзмәсе буенча бу көннәрдә биредә Төркмәнстанның атказанган сәнгать эшлеклесе рәссам Камил Вәлиәхметов күргәзмәсе ачылачак. Чыгышымны тәмамлап, төбәкләрдәге һәм чит илләрдәге коллегаларга күп кенә мәсьәләләрне чишүдә булышлык күрсәтүләре өчен рәхмәтемне җиткерәсем килә. Алга таба да бергә нәтиҗәле эшләрбез дип өметләнеп калабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Халыктан да Мәдәният министрлыгы нигезендә безнең өлкәләрдән, илләрдән килеп һәр вакытта да конгресс аша уртак тел таба беләбез, эшлибез. Шул вакытта докладка мин тагын берничә сүз өстәр идем. Беренчедән, Илһам ага Шакиров мәрхүм булып бакыйлыкка күчкәчтән, без аның дәүләт исемен мәңгеләштерү нигезендә республика премиясен бирә башладык. Ул Илһам Шакиров исемендәге республика премиясе 2 елга бер тапкыр була. Һәм безнең өчен иң мөһиме, ул премия 3 премия була. Беренчесе һәм икенчесе ир һәм хатын-кызлар өчен, һөнәри артистлар өчен, ә өченчесе инде без аны конгресс өчен керттек. Һөнәри булмаган үзешчән артистлар өчен беренче премияне хактан да бик тантаналы рәвештә бирдек. Белеп торабыз, сездә, бездә, безнең өлкәләрдә, чит илләрдә шундый моңлы итеп җырлаучы милләттәшләр бар, аларны һәр вакытта да шушы премиягә тәкъдим итеп, шушы матур бинада алырга да, бирергә дә ярдәм итсен. Актив катнашыгыз. Ансы беренчесе, икенчесе инде ул укырга кертү. Әле менә яңа гына экзаменнар бетте. Безнең монда мәдәният институты, консерватория бар. Үзебезнең яктан квота әз булса да, чиратка тезелеп киләләр. Конкурс шундый зур. Менә инде быел берничә абитуриентыбыз дип әйтәбез, үз талантлары белән шундый көчле, шул ук вакытта алып баруда, сорау да зур булгачтан алар бал аша үтә алмадылар. Без инде конгресс ягыннан 2 чит өлкәдән килгән балабызны үзебез ягыннан 50% алып, аларны укыта башлыйбыз. Шуңа күрә инде мәдәният министрлыгына әйтәсем килә. Шундый күп сорау булгачтан, әйдәгез бергә уйлап утырыйк квотаны арттырырга, чөнки бу мөһим. Ул татар һәр вакытта да җырлы моңлы булды. Әгәр дә инде без үз балаларыбызга да аны хәтле акча таба алмасак, ул безне зурламас. Аннары тагын нәрсә? Атказанган исемнәр. Хактан да һәр вакытта да өлкәләрдән, чит илләрдән шундый зур тәкъдимнәр чыга. Атказанган дигән лаеклы дәүләт исеме нигезендә төрле монда артистлар да, хезмәткәрләр дә, бүтәннәр дә бар һәм халык артистлары да. Без һәр вакытта да хуплыйбыз. Менә иртәгә әле шушы безнең залда президентыбыз дәүләт бүләкләре биргән вакытта анда чит өлкәдән булган халык артист дигән зур мактаулы исемнәр дә бирәбез. Шуңа күрә чыгыгыз, әзерләгез, без һәр вакытта да ярдәм итәбез. Һәм инде менә бүген концертта да кич белән карарбыз әле. Ул бик мөһим. Әгәр дә талантлы милләттәшләргә үзебезнең Татарстанның дәүләт бүләге итеп әйткәндә, кайда ул, өлкәдәме, чит илдәме, сәхнәдән Татарстан Республикасының атказанган я халык артисты чыгып җырлый дигәндә, без инде үзебезнең республиканы да күрсәтәбез һәм республика күләмендә аларга да рәхмәтне җиткерәбез. Языгыз, бирәбез, урнаштырабыз, рәхмәтле булабыз. Хәзер инде безнең икенче зур бүлек ул Мәгариф министрлыгы. Без аңа Мәгариф һәм фән министрлыгы дип әйтәбез, чөнки Россиядә бүленү булды. Тел дигәндә без белеп торабыз, телсез милләт була алмый. Безнең үзебезнең министрлыгыбыз бар, Татарстан Конституциясе бар. Шуңа күрә чит өлкәләрдә, илләрдә безнең мәктәпләр, класслар, мәдрәсәләр, якшәмбе класслары бар. Шуңа күрә Татарстан ягыннан әсбаплар белән укулар, әзерләүләр, укытучылар. Әле менә күптән түгел съезд үтте, алар да бара. Шуңа күрә инде сүзне мин хәзер министр урынбасары Минзәлия Заһри кызына Закировка бирәм. Рәхим итегез. Рәхмәт. Хәерле көн, мөхтәрәм президиум, хөрмәтле милләттәшләр. Әйе, җәйге каникуллар бара. Алар бик тиз уза. Тиздән безнең яңа уку елы башлана. Һәм республикабызның 56662 баласы тәүге тапкыр беренче сыйныфка, мәктәпләребезгә белем бәйрәменә килә. Күренекле мәгърифәтчебез Ризаэддин Фәхретдин язган. Һәрбер кеше вә һәрбер кавым вә милләтнең бәхетле булуларына баш сәбәп гыйлемдер. Бу фикер татарлар гамәл стратегиясенә дә кертелгән. Республикабызда гына түгел, татарлар яшәгән башка төбәкләрдә дә милли мәгариф үсешенә шартлар тудыру, анда яшәүче һәр гаиләгә, һәрбер балага җиткерү Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының төп эш юнәлешләренең берсе. Агымдагы елның 26-27 июнь көннәрендә татар теле һәм әдәбияты укытучыларының 8-нче Бөтенроссия съезды узды. Анда күп сораулар каралды. Төбәкара хезмәттәшлекне үстерү мәсьәләсе үзәккә куелды. Съезд эшендә Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясенең 26 төбәгеннән 500 делегат катнашты. Глобальләшү шартларында татар мөхитен саклап калу өчен милли мәгариф өлкәсендә төбәкара хезмәттәшлекне ныгытырга кирәклеген һәркайсыбыз яхшы аңлый. Бергәләп җиң сызганып эшләсәк кенә яхшы нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Милли мәгариф киләчәккә йөз тотып, заман белән бергә атлый, камилләшә. Мәктәпләрдә туган телне өйрәтү һәм саклау максатыннан Президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнеханов, республикабыз җитәкчелеге, депутатлар корпусы тарафыннан федераль үзәк Россия Мәгариф министрлыгы белән очрашулар да үз нәтиҗәсен бирә. Иң куанычлысы шул, уку планнарында дәресләр саны сакланачак. Бүгенге көндә Россия Федерациясенең 28 төбәгендә меңнән артык этномәдәни мәктәп татар теле укыта. Телне, мәдәниятны өйрәнү буенча милли татар үзәкләре, иҗтимагый оешмалар, якшәмбе мәктәпләре уңышлы эшләп килә. Моннан тыш, ерак чит илләрдә Канада, Кыргызстан, Франция, Япониядә онлайн татар мәктәпләре, тел курслары эшли. Соңгы 3 елда Ульян өлкәсендә балалар бакчасы, Төмән өлкәсе, Пермь крае, Мордовия Республикасында яңа мәктәпләр сафка басуы, Түбән Новгород өлкәсендә татар теле кабинеты ачылу, Самара өлкәсенең Яктылык мәктәбенең 25 еллык юбилеен зурлап үткәрү, төбәк җитәкчелегенең милли мәсьәләгә җаваплы мөнәсәбәте күрсәткече. Самара шәһәренең 7-нче, Мордовиянең Аксенова, Чиләбе өлкәсенең Кунашак район мәктәпләрендә татар теле укытыла башлау да мактауга лаек. Гомумән алганда, Россия Федерациясе төбәкләре белән хезмәттәшлек нәтиҗәсендә 34 министрлык белән килешү гамәлгә куелган. Шулай ук республикабызның барлык районнары төбәкләрдәге белем оешмалары белән тыгыз хезмәттәшлек итә. Ә хәзер укыту методик базасын тәэмин итү юнәлешендәге эшләргә тукталып үтәм. Татар теле һәм әдәбиятыннан заман таләпләренә туры китереп, практик юнәлешле программалар эшләнде һәм алар барысы да федераль реестрга кертелде. Бу безнең эштә төп документ. Федераль исемлектә булган дәреслекләр белән бүгенгә аларның саны 89, төбәкләрдәге милли компонентлы мәктәпләрне тәэмин итү эше дәвам итә. 2021 елда төбәкләргә 15 меңнән артык татар теле һәм әдәбияты дәреслеге бүлеп бирелде, гомуми суммасы 6 миллион. Бүгенге көндә дә без бу эшне алга таба дәвам итәчәкбез. Бу уку елында да шушы ук күләмдә дәресләр белән төбәкләрдәге мәктәпләр тәэмин ителәчәк. Электрон форматта укыту методик материаллар булу заман таләбе. Без моның өстендә дә эшлибез. Шуны истә тотып, министрлык тарафыннан шактый эш башкарылды. Без эшләгән һәрбер проект интернет челтәрендә ачык кулланышта урын алды. Шулай булгач, моның белән барыбыз да куллана алабыз. Хәзер мин аларның кайберләренә тукталып үтәм. Бу уку елында зур күләмле ресурс Сберкласс платформасында татарча контент эшләнде. Моның белән әйткәнемчә, барлык теләгән укытучылар да куллана ала. Татарча онлайн мәктәп проекты гамәлгә куелды. Мин сезгә хәзер шул проекттан кыска гына фрагмент карап үтәргә тәкъдим итәм. Хәерле көн, дуслар! 60 санының 25 проценты ничәне тәшкил итә? Яки без кибеткә керәбез, анда язылган 30% ташлама. Ә аны ничек табырга соң? Бу һәм тагын бик күп сорауларга без сезнең белән җавап табырга тырышырбыз. Димәк, дәресебезнең темасы процент. Һәм без башлыйбыз. Озаклап сузып тормыйча, гади мисаллар үрнәгендә карап китик. Мәктәптә уку елы чирекләргә бүленә. Ә сезнең уйлаганыгыз бармы? Ни өчен без аларны чирекләр дип атыйбыз? Уку елын дүрт өлешкә бүләбез. Һәрбер өлешне аерым карасак, ул уку елының дүрттән бер өлеше. Димәк, дүрттән бер вакланма. Һәм без дүрттән бер вакланмасын чирек дип атыйбыз. Математикада тагын бер вакланманың исеме бар. Һәм ул процент. Ә процент нинди вакланма соң? Процент сүзе ике латин сүзеннән барлыкка килгән. Про центум, татарча йөздән. Ягъни процент ул йөздән бер өлеш. Йөздән бер вакланмасы. Ләкин без аны сүз белән язмыйбыз. Аның өчен без менә бу билгеләмәне кулланабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, әйткәнемчә, кайсы җирлектә булуына карамастан, мәктәпнең кайсы илдә булуына карамастан, бу ресурс белән куллана ала. Милли мәгарифне үстерүдә Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясенең дә ярдәме зур. Тагын бер яңа мөмкинчелек. Укучыларның белемен тикшерү өчен тестлар системасы булдырылды. Моннан тыш, Мәгариф татар теле электрон журналы, Ачык университет порталы уңышлы эшләп килә. Сез аны экранда күрәсез. Милли мәгариф киләчәккә йөз тотып, заман белән бергә атлый, даими камилләшә. Укучылар һәм мөгаллимнәр өчен татар теленең сүзлекләре тупланган база, видеодәресләр, интерактив проектлар, мобиль кушымталар булдырылды. Президентыбыз карары белән ачылган Шаян ТВ балалар каналы да телебез кулланышының даирәсен бермә-бер киңәйтте. Әйе, телне, әдәбиятны өйрәнер өчен ресурслар бар. Ассызыклап шуны әйтәсем килә. Никадәр яхшы дәреслек, никадәр методик кулланма әзерләмәсен, Укыту процессында мөгаллимнең роле хәлиткеч зур. Шунлыктан укытучыларны әзерләү, аларның белемен күтәрү мәсьәләсе көннән-көн актуальләшә генә бара. Казан федераль университетында ел саен 125 студент максатчан кабул ителә һәм аларга ай саен 15 мең стипендия түләнелә. Төбәкләрдән килгән татар балаларын, татар телен яхшы белгән балаларны, укучыларыбызны без бу курслар Уку йортларында үзебезнең көтеп калабыз. Регионнардагы укытучылар өчен махсус методик вебинарлар, семинар-киңәшмәләр үткәрелә. Яңартылган федераль стандартлар таләбе буенча төбәкләрнең 245 укытучысы бүген безнең Мәгарифне үстерү институты базасында курслар узды. Һәр елны татар теле укытучылары республика бюджеты хисабына белемнәрен күтәрә. Ә быел беренче тапкыр 25 татар теле һәм әдәбияты белгечлегенә укытучыбыз яңадан әзерләнде. Ел дәвамында туган тел укытучылары өчен оештырылган бәйгеләр, ел укытучысы, мастер-класслар һөнәри осталыкны арттыруның иң яхшы алымы булып тора. Бу бәйгегә укытучылар укучыларын да тарта. Димәк, буыннар чылбыры өзелми. Киләчәккә ышаныч арта. Чит төбәкләрдә телебезне танытуда Каюм Насыйри институтының татар мәгариф мәдәният үзәкләре нәтиҗәле эшли. Бөтендөнья татар конгрессы белән берлектә Россиянең төрле төбәкләрендә, чит илләрдә татар мәгарифе көннәре үткәрү үзе бер зур вакыйгага әйләнде. Бу очрашуларны барыбыз да көтеп алабыз. Һәрбер очрашуда Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Гәрәй улы Һадиуллин үзе катнаша. Бер яктан укыту сыйфатын үстерү сораулары каралса, икенче яктан яңа тәкъдимнәр буенча фикер алышу мөмкинчелеге туа. Гомумән, министрлык хезмәттәшләр безгә һәрчак ярдәм кулын сузарга әзер. Сәләтле балалар белән эшчәнлек аерым бер зур юнәлешне тәшкил итә. Татар теле һәм әдәбиятыннан төбәкара, халыкара олимпиадалар, Россия күләмендә Илһам яшь язучылар бәйгесе, фәнни-гамәли конференцияләрдә катнашу яшь буында телебезгә, халкыбызга хөрмәт уятуы бәхәссез. Җәйге каникулларда Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә яшәүче татар балалары өчен республикада профильле тел сменалары эшли. Без бу лагерьларга төбәкләрдә дә, бу лагерьларны төбәкләрдә дә оештырсак, отышлы булыр иде. Без исә үзебездән кадрлар җибәрә алабыз. Мондый сменаларның Новосибирск, Самара, Саратов, Красноярск, Чиләбе, Курган өлкәләре, Пермь краенда оештырылуы аеруча мактауга лаек. Бу юнәлештә Сәләт оешмасының да роле бик зур. Хәзер бу оешманың филиалларын кайбер төбәкләрдә дә күреп була. Чуашстан Республикасында төзелүче яңа Сәләт Батыр базасы моңа ачык мисал. Һичшиксез, балалар күңелендә милли оеткыны, туган телгә карата булган ихтирам хисләрен кечкенәдән салу зарур. Хөрмәтле милләттәшләр! Туган тел кадерләгән халык кадерле булыр, ди халык мәкале. Бу юнәлештә төп эшне башкаручы, милләт язмышы өчен янып йөрүче татар оешмалары җитәкчеләре, район башлыклары, мәктәп директорлары, мөгаллимнәргә ихлас рәхмәтемне җиткезәбез. Киләчәктә дә хезмәттәшлегебез нык, уртак эшебез нәтиҗәле булсын. Барчабызга да аяз күк йөзе телим. Безнең көч, бердәмлектә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Минзәлия ханым. Аннан да бик кирәкле доклад. Шул ук вакытта өстисем килә инде, безнең Конституция нигезендә дә, Мәгариф министрлыгында да, барлык өлкәләрдә безнең татар мәктәпләре, класслары, якшәмбе мәктәпләрендә ныклап бергәләп эшләргә кирәк. Шул ук вакытта бүген инде күп кенә безнең мөфтиятләрдә, мәдрәсәләрдә татар теле класслары ачыла, анда да барып җитәргә кирәк. Һәм әйтәсем килә, менә инде Сәләт лагере дигәндә президентыбызның әмере булды, санын чит ил өлкәләрдән килгән татар балаларының санын бермә-бер арттырырга һәм анда профиль тел буенча бүтән кирәкле якларны карап алып барырга кирәк, анага да керергә кирәк. Һәм инде безнең өлкәләрдә күп матур үрнәкләр бар. Менә Әнвәр Ибраһимович Астрахань өлкәсеннән килеп, шәһәреннән. Анда безнең Габдулла Тукай исемендәге мәктәп бар. Аның директоры Надежда Викторовна безнең халык кешесе түгел. Ләкин аның эшләгән эшләре кайвакытта татар кешеләренә караганда да күбрәк. Шуңа күрә бар безнең Самарада да, Димитровградта да, Чиләбедә дә, Төмәндә дә бар. Менә инде Нижневартовскида хәзер 4-нче мәртәп, мәртәптә 4-нче класс ачыла. Андыйлар шундый күп. Теләк кенә кирәк, эшләргә кирәк. Без һәрвакытта да ярдәм итәбез. Җәмәгать, безнең съезд турыдан-туры эфирда бара. Шуңа күрә видеокамералар бар, барысын да күреп торалар, карыйлар. Шуңа күрә игътибар белән съездда утырабыз, эшләрне алып барабыз. Һәм инде менә без съезд алдыннан 7 мәйданчык оештырып, анда сез барыгыз да үзегез язылып эшләдегез. Һәм төп бурыч инде менә шушы мәйданчыктагы сөйләшкән сүзләрне фикер итеп съезд делегатларына җиткерәбез дип, без инде хәзер аларга чыгыш ясарга мөмкинлек бирәбез. Һәм инде беренче итеп татар мәгълүмат кыры алда торган бурычлар дискуссия мәйданчыгы модераторы Шамил Мөхәммәт улы Садыковка бирелә. Регламент нигезендә 6 минутка хәтле мин инде үтенеп сорыйм регламент темасында һәм шушы темада турында доклад ясарга. Ассаламу алейкум. Хәерле көн, милләттәшләр, туганнар. Безнең татар матбугат кыры алда торган бурычлар исемле секция утырышы булды. Анда 60-тан артык журналист катнашты. Бу Россия төбәкләреннән килгән һәм Казандагы журналистлар. 12 чыгыш булды. Бу чыгышларны мин ассызыклап китәм. 4 юнәлешен, 4 бурычны күрәбез без. Татар матбугатының киләчәген. Матбугат беренчедән, ул безнең локомотив, милләтне алга алып баручы локомотив, ул милли үсешнең катализаторы. Шуңа күрә милләтнең киләчәген күрсәк без, татар матбугатының даими һәм тотрыклы үсүе кирәк. Бүгенге көндә татар дөньясында тотрыклы рәвештә бик күп мәгълүмат чаралары эшли. Безнең ул матбугатыбыз күп кырлы, күп катламлы һәм бик кызык. Беренчедән, ТНВ, Спутник өлештә дөнья буйлап тарала. Безнең бар гәҗитләребез, Ватаным Татарстан, Республика гәҗитләре, 50 төбәктә Татмедианың журналлары, гәҗитләре чыга, таратыла. Бу, әлбәттә, бүгенге көн. Ә киләчәк, киләчәк ул безнең интернет һәм социаль челтәрләр. Безгә инде бүгенге көндә татар мөхитен Татар дөньясын төзергә кирәк интернетта һәм социаль челтәрләрдә. Бу безнең беренче бурыч. Без киләчәк турында уйласак, үзебезнең балаларыбызга мәгълүмат җиткерәсебез килсә, безнең бурыч телефонга керергә, социаль челтәрләрдә булырга. Икенче бурыч ул мультимедиялы булу. Текст язып кына, хәбәр язып кына булмый. Бүгенге көндә фото да кирәк, видео да кирәк, интерактив онлайн да кирәк. Монысы икенче бурыч. Өченчесе, безне борчыган тема ул кадрлар әзерләү. Сер түгел, бүген журналистлар арасында кытлык, туган телен саф белгән, саф сөйләшә белгән кадрлар яшь буын арасында табуы зур проблема. Һәм дүртенче мәсьәлә ул татар матбугатын тарату, китабын тарату мәсьәләсе. Бу өлкәдә без тәкъдимнәр эзлибез. Әлбәттә, почта белән эшләүдә бик зур проблема бар. Шул бер киләчәкне күрәбез без маркетплейсларда. Бүгенге көндә Россиядә бер генә өлкәдә дә, бер генә регионда да Озон һәм Wildberries юктыр. Бөтен җирдә аның кибетләре эшли. Сез интернет аркылы Wildberries'та, Озонда бүгенге көндә татар китапларын, татар матбугат чараларын, журналларын, гәҗитләрен яздыра аласыз. Эзләнегез, без әлбәттә һәрвакытта да аны булышачакбыз. Һәм соңгы безнең тәкъдим, менә шушы регионнардагы журналистлардан килгән тәкъдим, Василий Гаязович, безнең регионнарда 15 регионда татар гәҗитләре эшли. Казан белән генә дөнья тукталмаган, әлбәттә, һәрбер регионда татар тормышын яктыртучы матбугат чаралары бар. Алар конгресс белән бик актив эшлиләр. Президентыбызның булышуы нигезендә без бергә кушымтасы чыга ул гәҗитләрдә. Менә алардан тәкъдим ниндидер махсус грантлар булдыру, яңа мультимедиа форматында эшләү өчен грантлар кирәк аларга һәм җиһазлар. Аларның инде бурычы һәрбер регионда үзенең онлайн ниндидер туры элемтәләрен алып бару, үзенең видео форматын булдыру. Шулай бит, менә киләчәк шунда һәрбер регионда, һәрбер гәҗит нигезендә мультимедиялы, заманча форматлы редакцияләр булдыру. Менә шундый иң зур теләк грантлар һәм җиһазлар. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Шамил әфәнде, хактан да менә җәмәгать монда съездда 1500 делегат һәм шәрәфле кунак, ә безне миллионлап халык тыңлый, карый, ишетә һәм алар барсы да массакүләм мәгълүмат чаралары аша үтә. Хактан да әгәр дә инде ярдәм итмәсәк, сатып алмасак, грант бирмәсәк, аны бизнес ягыннан, эшмәкәрлек ягыннан каравы бик авыр. Сез аны миңа караганда күп беләсез. Без әйтәбез инде, менә бу минем үтенеч модераторларга, шушы комиссияләрнең рәисләренә, бу өлкәләрдән килгән яки Татарстаннан булган тәкъдимнәрне барысын да язып безгә бирергә. Аларның кайберләре әйтә алмыйм күпмесе резолюция керә икән, калганнары безнең съезд протоколына керттереп, без аларны алдагы планнарга кертергә тиешбез. Кайберләрне быел эшләп булыр, кайберләрне икенче елга, шуңа күрә теге чыктык та, сөйләттек тә, оныттык кына түгел, резолюция бар һәм безнең еллык кабул итә торган планнар бар. Идел Болгарстанның ислам динен кабул итүгә 1100 ел, татар дөньясы һәм ислам дине дискуссия мәйданчыгы модераторы безнең Рафик Мөхәммәд Мәрша улы Мөхәммәтшин була, шуңа күрә рәхим итегез, сүз сезгә. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм җәмәгать. Безнең секция менә ислам диненә һәм Идел Болгарстанда ислам динен кабул итүгә булган юбилей хакында булды. Һәм шуңа күрә дә безнең чыгышларда әлбәттә иң беренче чиратта менә бу юбилей вакыйгалары, бигрәк тә безнең Россиянең төбәкләрендә ул ничек узган, шул мәсьәләләр хакында чыгыш ясаучылар тәфсилләп сөйләделәр, нинди чаралар үтәчәк һәм үткәннәре хакында чыгыш ясаучылар күп булды. Безнең секциягә килгәндә безнең 150-дән артык кеше катнашты. Чыгыш ясаучылар без 18 чыгышны гына тыңларга өлгердек. 11 төбәктән, бер чит илдән, Казахстаннан чыгыш бар иде. Һәм иң беренче әйткәнемчә, инде менә Россиянең төбәкләрендә бу юбилей чаралары ничек узган, нинди чаралар уздырганнар, ул хакта инде чыгыш ясаучылар инде бик тәфсилләп сөйләделәр. Алар арасында, мәсәлән, Кострома өлкәсендә, Россиянең Ирак көнчыгышында, Себердә һәм Уралда, Чуашстанда, аннары Түбән Новгородта, Удмуртиядә узган чаралар хакында презентация белән безнең докладларыбыз булды. Әлбәттә, инде шулай ук бүгенге көндә безнең мөселманнарны, татарларны борчыган проблемалар хакында да сүзләр булды. Алар хакында әйткәндә, иң беренчесе, әлбәттә, инде ул иң мөһим актуаль проблемаларның берсе дини мәгариф системасы. Чыгыш ясаучылар инде аны ассызыклап күрсәттеләр. Инде мәгариф системасы бигрәк тә мәдрәсә, югары уку йортлары, Болгар академиясе дәрәҗәсендә безнең формалашкан һәм шуңа күрә дә бүгенге көндә зур игътибарны ислам мәгариф системасының беренче баскычына бирергә кирәк. Ул мөселман мәктәпләре, мөселман балалар бакчалары, мөселман балалары өчен пансионатлар. Менә бу юнәлештә әле эш алып бару өчен менә зур проблемалар күп дигән фикерләр яңгырады. Аннан икенче проблема, әлбәттә, менә дини мәгариф системасы турында сүз алып барганда, бүгенге көндә абитуриентларның сыйфатлары хакында да, сыйфаты хакында да чыгыш ясаучылар әйттеләр, менә нинди мотивация белән дини уку йортларына шәкертләр киләләр. Ул чыннан да бик мөһим проблема, чөнки ул инде нинди мотивация белән килгән уку йортына, ул чыккач та үзен инде шул юнәлештә үк үзенең мөмкинлекләрен күрсәтәчәк. Әгәр дә инде ул мин дин өлкәсендә эшләргә телим дип укырга килгән булса, ул шул юнәлештә эшен алып бара. Әгәр дә инде ул башка уку йортына керә алмыйча гына килгән булса, аның инде алга таба үзенең профессиональ өлкәдә эшчәнлеге әлбәттә эффектив булмаячак дигән фикерләр яңгырады. Аннан соң менә инде 11 төбәктән чыгыш ясаучыларның күбесе бигрәк тә Ерак Көнчыгыш һәм Себер өлкәсеннән килгән чыгыш ясаучылар бу төбәкләрдә, мәчетләрдә эшләү өчен татар имамнарын җитмәвен проблемасын күтәрделәр, бигрәк тә Ерак Көнчыгышта. Һәм чыннан да ул проблема инде күптән күтәрелә, бик мөһим проблема. Әлбәттә, менә бу проблеманы ничектер хәл итү хакында без бераз фикер алышырга өлгердек. Ул инде дини Татарстандагы дини уку йортларыннан шәкертләрне инде практикага җибәрү бу төбәкләргә, бәлки алар шул практика вакытында анда урнашып та калулары мөмкин. Икенчесе, шушы төбәкләрдән күбрәк безнең Татарстандагы дини уку йортларына укырга шәкертләр җибәрү, алар үз төбәкләренә әйләнеп кайтырлар иде. Тагын бер проблема, ул да булса, менә ислам динендә, бүгенге татар җәмгыятендә хатын-кызлар тоткан роле хакында да безнең чыгышлар булды. Һәм чыннан да ул бик мөһим проблема, чөнки без татар абыстайлары турында сүз алып барганда без бик яхшы беләбез, алар бик активлар, инде алар дини белем бирү өлкәсендә дә бик күп эш алып баралар. Менә шуңа күрә дә бу хатын-кызларның бүгенге көндә җәмгыятьтә тоткан урыны, аннан соң инде менә шушы дин өлкәсендә эш алып баручы хатын-кызларны тәрбияләү, укыту проблемалары күтәрелде. Менә шул мәсьәләләр дип әйтер идем мин. Шуның белән тукталырга мөмкиндер дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, Мөхәммәтша улы. Хактан да без менә 1100 ел белән кертеп, менә субханалла кичә инде изге Болгарга да барып кайттык, намаз да кылдык, тарихи җирләрдә булдык, сөйләштек, аңлаштык. Хәзер инде Рәсәй күләмендә күп кенә мөфтиятләребез бар. Шуңа күрә безнең баш мөфтиләр съезд делегатлары, шуңа күрә әле эшлисе дә эшлисе. Без аларны күрергә тиешбез һәм бергәләп чишү юлларын табырга тиешбез. Хәзер инде икенче мәйданчыкка күчәбез. Милли мирас, татар мәдәнияте, бүгенгесе һәм киләчәге дискуссион мәйданчыгы буенча без инде сүзне Илгиз Илдар улы Халиковка бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле Васил Габдулгаязович, хөрмәтле президиум, мөхтәрәм җәмәгать. Милли мирас татар мәдәниятының үткәне һәм бүгенгесе секциясендә барлыгы 14 чыгыш ясалды. Чыгыш ясаучылар саны катнашучыларның саны 200дән артык булды. Чыгышларда милли телне саклау, милли уен кораллары, телне саклау, вакытлы матбугат, үзешчән театрлар, төбәкләрдәге иҗтимагый оешмаларның эшчәнлеге һәм башкалар турында тирән фикерләр әйтелде һәм түбәндәге тәкъдимнәр бирелде. Төбәкләр, шул исәптән Мәскәү мөселман зиратында җирләнгән татар мәшһүрләренең каберләрен барлау, аларны төзекләндерү, тәртиптә тоту программасын булдыру, шуның нигезендә реестр һәм бер юнәлештә эзлекле эш алып бару өчен методик кулланма инструкция булдыру. Театр юнәлешенә килгәндә, бигрәк тә үзешчән театрларга, чит төбәктәге үзешчән театрлар җитәкчеләре, артистлары өчен әдәби тел, аның образларын, метафорик катламын аңлау, саклауга юнәлтелгән курслар, семинарлар оештыру. Милли матбугатка килгәндә, чит төбәкләрдә туган яшәгән татар зыялыларының, шул исәптән язучыларның авылларында, шәһәрләрендә, бистәләрендә истәлек такталары кую программасын булдыру. Барлык чыгыш ясаучылар нәкъ шушы өч юнәлешкә аеруча игътибар бирүен сорадылар һәм инде аны трибундан җиткерергә сорадылар. Кыскача шул, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Илгиз Илдар улы. Җәмәгать, мин нигә төшеп карадым, трибун безнең президиумга монда хат килде. Гафу итегез, сәхнәгә карарга ут, прожектор бик комачаулый. Ничек тә булса карагыз әле дип. Оператор, посмотрите, пожалуйста, чтобы и мы видели, и нас видели, но и в то же время удобно было работать. Шуңа күрә мин моны игълан иттем. Хәзер инде Эхо веков в истории семьи, тарихта без эзлибез, мәгариф, яшь буыннар тәрбияләү фикер алышу мәйданчыгы. Аның нигезендә без Гөлнара Закария кызы Габдрахмановага бирәбез. Ул безнең архив эше буенча дәүләт комитеты рәисе. Хәерле көннәр, хөрмәтле президиум, хөрмәтле милләттәшләр. Мин файдаланып әз генә үзебезнең архив эше буенча сезне үзебезнең бик кызыклы проектлар белән таныштырып китәргә телидер башта. 1100 ел элек Идел буе Болгары ислам динен үз территориясендә дәүләт дине буларак урнаштырылган. Бу вакыйга нигезендә көнбатыш һәм көнчыгыш традицияләрен тоташтыручы һәм быел безнең республикада тантаналы рәвештә билгеләнеп үтүче уникаль Россия цивилизациясен булдыруын билгеләде. Берничә ел элек республика архивчылары делегациясе Иранда булды һәм гади генә булмаган сөйләшүләрне алып барганнан соң без үзенчәлекле Мәшһәд кулъязмасын тулы электрон күчермәсен алуга ирештек. Хәзерге вакытта әлеге кулъязма күчермәсе Татарстан Республикасы дәүләт архивында саклана һәм республикабызның байлыгы булып тора. Документлар тарихи вакыйгаларның барышын бәхәссез раслаучы чыганаклар. Хәзерге вакытта бездә 8 миллионнан артык документ саклана. Республика архив фонды документлары күргәзмә эшчәнлегендә актив куллана. Билгеле булганча, татарларның бер өлеше төрле сәбәпләр аркасында Төркия, Япония, Австралия, Германия һәм башка илләргә таралдылар. Татар зыялылары революциягә кадәр һәм гражданнар сугышыннан соң күчеп килгән укытучылар һәм имамнар төрки мәдәният үсешен зур өлеш керттеләр. Татар халкын өчен кыйммәтле тарихи документларны кайтару буенча безнең тарафтан Мөхәҗирләр юлы проектын тормышка ашырдык. 2019 елда безнең тулы вәкаләтле вәкилләребез ярдәмендә Төркия территориясендәге яшәүче ватандашларыбызның шәхси документларын кире кайтарырга ирештек. Ә 2020 елда Япониядагы татар диаспорасы тарафыннан безгә Кобе шәһәренең Төркия даими яшәү урыны күчеп китәргә ниятләгән 26 гаиләнең документларын тапшырылды. Нигезендә алар Пенза, Уфа, Николаевск, Пермь, Самара, Казанда туган кешеләр. 1954 елгы шәхси эшләрдә Төркиянең рәсми органы гражданлык кабул итү турында мәсьәләләрне карау турында гариза бар. Гаризаларда кешеләрнең тоткан дине ислам, ә милләте төрек дип күрсәтелә. Бу ташламаны гражданлык алу мөмкинлеге биргәндердер дип уйлыйбыз. Әлеге документлар татарларның яшәү географиясе, аларның эшчәнлеге, белем дәрәҗәсе буенча мәгълүматларны тулыландырырга һәм генеалогик чылбырларны билгеләргә мөмкинчелек бирә. Илдә яшәүгән рөхсәт алган очракта алар төрек мәктәпләрендә белем алганнар, телне өйрәнгәннәр, сәүдә белән шөгыльләнгәннәр. Узган 2021 ел дәвамында Надир Дәүләтнең хатыны белән Галимнең шәхси архив Татарстан Республикасына фондына тапшыру турында сөйләшүләр алып барылды. Ләкин кызганычка каршы, Галимнең бәхәссез архивы мәңгелеккә Төркиядә калды. Ә 2021 елның мартында Татарстан Республикасының архив эше буенча дәүләт комитеты тарафыннан Россия төбәкләре буенча ТатАССРның 100 еллыгына багышланган күчмә күргәзмә проекты эшли башлады. Аның нигезендә безнең архивчылар 457 документ ачыклап алып кайттылар. Татарстан архивчыларының Россия төбәкләрендә 1625 елдан алып хәзерге вакытка кадәр булган документларны ачыкладык. Алар арасында бик кызыклылар бар очрый. Мәсәлән, юрты һәм Едисан татарлары яулап алуны һәм сатуны тыючы документ, мөселман динен тарту өчен нагайбәкләрне бүләк итү, татар халкының мәгариф системасы турында мәгълүмат слайдта тәкъдим ителгән. Ханты-Мансийск автономия округын Покачи шәһәрен башлыгы, Татарстанның Баулы районы кешесен шәхси документларын ачыкладык. Конгресста катнашучыларның әлеге изге миссиягә кушылырга һәм татарның тарихы документаль мирасын тулыландырырга һәм аны киләчәктә буынга тапшыру үз өлешен кертергә чакырам. Хәзерге дөньяда 8 миллионнан артык татар без яши. Безгә нәрсә берләштерә соң? Беренче чиратта туган телебез. Безнең һәркайсыбызның гражданлык бурычы туган телне саклау, үстерү һәм тарату өчен кулдан килгән барысын да эшләү дип саныйм. Узган елда башлап без Россия һәм дөнья дәрәҗәсендәге танылган галимнәр, педагоглар, җәмәгать эшлеклеләре катнашында Туган, туган тел, тарихи хәтер һәм мәдәни мирас чыганагы дигән бөтен Россия фәнне конференциясен үткәрдек. Ул конференциядә безгә Финляндия, Төркия, Азербайджан, Казахстан, Узбекистан татар диаспоралары вәкилләренә бик актив катнаштылар һәм сезгә үз ярдәмегез өчен бик рәхмәтлебез. Конференция йомгаклары буенча безнең ВАК журналы булган Гасырлар авазы журналында катнашучыларның мәкаләләре басылды. Съездда катнашучыларга чит илләрдә яшәүче татарлар тарихын, тормышка ашырыла торган проектларны турыда мәкаләләр бастырып чыгу тәкъдимен белән мөрәҗәгать итәм. Ул рус, татар һәм инглиз телләрендә бастырыла. Туган телне саклауга тагын бер чара булып шәҗәрәне өйрәнү тора. Республикасының президенты ярдәме белән милли традицияләрен торгызу, саклау һәм үстерү, гаилә, гаилә элемтәләрен һәм буыннарын бәйләнешен ныгыту, киң җәмәгатьчелекнең Татарстанның һәм үз гаиләсен тарихын, аның шәҗәрәсен карата кызыксынуын җәлеп итү буенча бик зур чаралар үткәрелде. Санап үтелгән барлык конкурслар бик күп популяр һәм кирәкле. Һәм менә тарихта без эзлибез фестивале идеясы барлыкка килде. Аның форматы уникаль. Гаилә командасы конкурска архив документлары нигезендә төзелгән шәҗәрә агачын тәкъдим итә. Ул гаилә династияләре, реликвияләрен, коллекцияләрен, гаилә тормышыннан, гаилә риваятьләреннән торган кызыклы фактлар төзелгән альбом яки стенд рәвешендә була. Команданың визит карточкасы концерт номерлы белән үзенең шәҗәрәсен тәкъдим итү. Гаилә фестиваленең барлык кунакларын традицион гаилә ризыгы белән сыйлыйлар. Бүген безнең майданчылыкта Яңа Шыңар авылының Саба районының Ахунҗановлар гаиләсе бик матур итеп чыгыш ясадылар. Алар безнең бер ел беренче урынны яуладылар. Һәм инде форсаттан файдаланып, барыгызны да әлеге масштаблы чарада катнашырга чакырам. Бу фестивальне әзерлек барышында күп санлы шәҗәрәләр, династия кешеләре турында мәгълүмат җыелды. Бу мәгълүматларны барысы да Ядкәр бердәм электрон платформасына кертеп, без анда республикада туган һәм кеше үзенең шәҗәрәсен ала алачак. Хәзер инде ул портал эшләп килә. Әлеге проектны тормышка ашыруда өчен яки якын регионнардан һәм Россия борынгы актлар дәүләт архивының кирәкле документларны без сатып ала алдык. Барлык документлар да цифралаштырылган һәм бездә сакланалар. Белгеч генеалоглар сораштыру үткәрә торган өчен авылларда чыгалар, анда яшәүчеләрнең һәм аларның туганнарының кагылышлы бөтен мәгълүматларын җыеп, анкеталар тутыралар һәм бөтен өлкәннәрнең интервьюлары алалар. Сезнең өчен кечкенә генә ролик тәкъдим итәм. Архив открыл новые страницы жизни каждого татарстанца. Данные из массовых источников с начала XVIII века объединены, систематизированы и представлены в виде генеалогических связей. Отныне они будут доступны каждому на генеалогическом портале Ядкяр. На сегодняшний день индексированы данные по 91 населенному пункту и внесено 50 692 генеалогические записи. Архивная отрасль Татарстана шагает в ногу со временем. Сохранить и передать в первозданном виде летопись всей республики – важная миссия, которую ежедневно выполняет огромная команда. Коллектив архивной службы. Вместе они на страже многовековой истории Татарстана и каждого жителя республики. Әлеге проект социаль проект булып тора, меценатларны аның үсешендә бик актив катнашалар. Зур предприятиеләр, авыл хуҗалыклары җитәкчеләре тулган як шәһәре шәҗәрәсен заказ биреп. Гөлнара ханым, регламент нигезендә бетерәбез, яме? Хорошо, заканчиваю. И без үзебезнең йомгаклап әйтәсем килә, безнең бу бүгенге майданчылыкта берничә чыгышларыбыз бик күп булды, 17-дән артык. Анда татар телен, мәдәниятен, халкыбызның гореф-гадәтләрен үстерү мәсьәләләре буенча тәҗрибә һәм фикер алышындык. Шулар арасында белем бирү оешмаларында телдә конкурент аралашу, иҗади конкурсларда, шул исәптә мәгълүмати технологияләрне кулланып, заманча билингват мөхит булдырырга тәкъдим итәргә, күренекле милләттәшләребезнең архив коллекциясен формалаштырырга, татар телен киләчәген тәэмин итү өчен милли педагогик кадрлар әзерләү эшен дәвам итәргә кирәк һәм татар телен куллану популярлаштыру максатыннан социаль челтәрләрнең мөмкинлеген киңрәк кулланырга кирәк. Һәм инде туганнар кунакта телекүпер оештыруга үткәрергә дигән фикерләребез яңгырады. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлнара ханым. Татар эшмәкәрләре һәм игәләчелек мәдәни дискуссия мәйданчыгының модераторы булып нас Ринат Хәмзә улы Насыров. Рәхим итегез, сезгә сүз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, кадерле бөтен илдән җыелган татарларыбыз, яраткан татарларыбыз, горурлана торган кешеләребез. Чырайларыгыз никтер сытылган, берегез дә җылмаеп утырмыйсыз, куанып, йөрәкләрегез яна, башларыгыз уйда, кемнәр соң монда җыелган дип сорап бирәсездер. Әлбәттә, менә безнең бик кызык дискуссия булды, секция эшләде. И ярты секция әйтә, бу хурлый торган сүз эшмәкәр, ярты секция әйтә, юк, бу бик мактый торган эш дип. Әлбәттә, без килдек шундый фикергә, бүгенге көнгә татар эшмәкәрләре Россиядә, Россиядә бөтен җирдә үзләренең урынын таптылар. Алар бүгенгә төрле клубларга, бизнес-клубка, төрле оешмаларга бәйләнделәр. И бүгенге көнгә үрнәк итеп күрсәттеләр, бүген ничек безнең муфтиләр, имамнар, духовный управлениеләр эшлиләр эшмәкәрләр белән. Чынлап та, карасак, Владивостоктан алып Калининградка хәтле безнең бүгенгә иң күп 30 ел эчендә салынды үзебезнең мәчетләребез, мәдрәсәләребез. Калган безнең халык таяна торган, әйтик инде, нәрсәгә таянабыз? Динебезгә, телебезгә, гореф-гадәтебезгә, шунда керә мәгариф тә керә, мәдәни дә керә бөтенесе. Ә калганнары бүгенге эшмәкәрләргә таянып, бака эшләргә ризалыгын күрсәтмәделәр. Шул хәл бар икән. Шуңа күрә без күрәбез, менә бүгенге көнгә төрле җирдә төрле үзгәрешләр бар. Менә шуннан безнең 4 фикер турды. Без уйлыйбыз, аларны без әкрен генә кертербез дип. Бар безнең шундый әкрен генә эшли торган фонд Исмаила Ахметова, аның фикерләрен аңлап, тоже әкрен генә шундый эшләрне бүтән регионнарда эшләтергә кирәк безгә. Аннары инде эшмәкәр дигәч, аны ничектер билгеләргә кирәк. Элек купецларның нидер гильдия булган, ни булган. Ә мин уйлыйм, безнең дә конгресс эчендә именно билгеләргә кем бүгенге көнгә үзенең ярдәмен татар халыгы өчен дин буенчамы, гореф-гадәт буенчамы, мәдәни йорты буенчамы кертә икән, аны да елына бер тапкырмы, 3 елга берме, 5 елга берме, аны итеп үрнәк итеп халык алдында күрсәтергә, хурламыйча мактап тирәк инде. Яхшы чыгышлар булды безнең Саратов ягыннан. О, поддерживать итәр икән чынлап та. Яхшы фикерләр булды безнең Саратов ягыннан, бик матур. Пермский җегетебез әйтте. Безгә дә, дөрес әйткәндә, читтә эшләгән эшмәкәрләргә монда килгән чагында хәстәрләнеп килергә кирәк. Менә эшмәкәрләрнең авыл җитәкчеләрен җыеп булды шундый зур оешма безнең. Татарстан җыя, 700 кеше автобусга утыртып, районнарга барып, аларны күрсәтәбез. Ну, шуның өчен без дә әз генә үзгәртик ул хәлне. Менә шундый тәкъдим чыкты. Монда килер алдан һәрбер килә торган кешеләр үзләренең өлкәсендәме, районындамы, үзләренең эшмәкәрләрен җыеп, аларның тәкъдимнәрен җыеп, монда алдан җибәреп, аңлату хәл кертергә кирәк. Аның турында эшләргә кирәк. Бушка булмасын. И менә минем уем буенча бүгенге көнгә укытучыларны җыйган чагында, дин әһелләрен җыйган чагында, мәдәни эше буенча җыйган кешеләрне, СМИ җыйган чагында, анда да муфтиятларны күреп, аларның эшләрен аңлап, аңлатырга, ничек безгә бүгенге хөкүмәт астында эшләгән кешеләргә эшмәкәрләр белән эшләргә өйрәнергә. Мин уйлыйм, безнең берничә экспериментальный площадкалар туырлар. Кая без әкренләп кенә бала йорты, мәчеткә бәйләнәме, бәйләнми, икенче хәл, аннары мәктәп, именно современный технология белән эшли торган, и аннары уже монда безнең татар рухы үстерә торган эшләр эшләнер, шулай гына. Эшмәкәрләр тырыш бүгенге көнгә, халык белән эшләргә бүгенге көнгә бер дә читтә каласы килми, катнашасы килә. Бүгенге көнгә безнең берничә муфтиебез инде автономия җитәкчеләре дә булдылар. Карык Ивановский якны карасак, Башкирияда карасак, Кемеровны карасак, инде эшмәкәрләрне дә бераз генә өскәрәк күтәреп, тик акча гына түгел, ә бергә фикерләшеп эшләргә вакыт җитте дип күрәбез. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт, Ренат әфәнде. Хәзер сүз икенче мәйданчыкка Дамир Мәүләви улы Исхаковка бирелә. Тарихи шәхесләр һәм хәзерге заман татар дәүләт эшлекләре, милли горурлык тәрбияләү мәсьәләләре дигән сүздә регламент нигезендә. Мөхтәрәм милләттәшләр, безнең секциядә зал тулы иде, ягъни 250 кеше катнашты. Алдан ук язылган 25 чыгыш ясарга теләүчегә кушылды соңыннан тагы шуның кадәр үк. Кызганычка каршы барысын да тыңлап бетереп булмады. Чыгыш ясарга теләүчеләр күп иде. Фикер алышу җанлы рәвештә барды. Һәм әйтергә кирәк, нәтиҗәләр шактый кызыклы. Беренчедән, без тикшердек теоретик мәсьәләне, кем ул шәхес? Теләсә кем телевизорда көн саен чыга торган кеше ул шәхес түгел. Тарихта калган шәхесләр бар, сез беләсез. Бүгенге көндә дә дәүләт чиновниклары булган кешеләр дә барысы да милләткә хезмәт итүчеләр түгел дигән фикер дә әйтелде. Ягъни бу әйберне бик нык аерып карарга кирәк. Шуңа күрә тәкъдимнәрнең берсе татар шәхесләре буенча аерым китаплар булдыру. Беренче чиратта безнең аз яктыртылган төбәкләрдәге шәхесләр. Без милләт дәрәҗәсендәгеләрне беләбез, ә күп кенә төбәкләрдә күренекле шәхесләр бар, әмма алар гомум милли дәрәҗәдә билгеле түгелләр. Татар энциклопедиясенә кермәгәннәр бик шәхесләр бик күп. Шул исәптән кайбер тарихи фигуралар да кермәгән. Аннан соң билгеле тарихи шәхесләр турында дискуссияләр дә булырга мөмкин. Мәсәлән, безнең секциядә килеп чыкты мәсьәлә Сөембикә тирәсендәге дискуссияләр мәсьәләсе. Монда залда утырган Ринат Мөхәммәдиев та ул турыда язды, Ркаил Зәйдулла да язды. Сөембикә шәхесенә бәяне бик уйлап бирергә кирәк дигән фикер әйтелде. Чөнки ул милләт анасы дәрәҗәсенә күтәрелгән шәхес, аның турында сөйләгәндә без төрле ягын уйларга тиешбез. Инде дөресен әйтергә кирәк, безнең юкка чыгып бара торган шәхесләр дә бар. Мәсәлән, 17-18 елны таралган шәхесләр, Садри Максудилар, Юсуф Акчуралар бүген ничектер читтә калдылар, алар турында сөйләү дә юк. Солтан Галиев турында бик сөйләүчеләр юк, ә ул 3нче дөньяның лидерларының берсе санала идеологик яктан. Казанда аларга һәйкәл дә юк дисәң була, берсенә генә бар. Һәм менә шул исәптән бик нык әйтелде фикерләр. Казанда татар шәхесләренә, тарихи шәхесләргә һәйкәл куюны көчәйтергә кирәк дигән. Бу чынлап та бездә юк. Сөембикәне дә Касыймга гына алып барып куйдык. Шуңа күрә әйтелде, әгәр дә Сөембикә бүген Казанда һәйкәл куеп булмаса, бер Сөембикәгә багышланган бер урам булдырырга Казанда. Республикада бар аның исеме аталган урамнар. Ну, үзәк урамга кушарга кирәк диделәр, теге читтә түгел. Аннан соң шәхесләр турында сөйләшүләр бик күп кирәк булу сәбәпле, Шундый тәкъдим керде. Монда мин конгресс җитәкчелегенә әйтәм, планга кертергә. Үткәрергә кирәк конгресс рамкасында аерым шәхесләргә багышланган конференцияләр. Бәлки ел саен берәр атаклы шәхесне бүлеп алып, шуңар шуның турында сөйләшүне үткәрергә бөтен Рәсәй буенча, чит илгә дә чыгарырга мөмкин. Гомуми сөйләшү үткәрергә кирәк дигән тәкъдим булды. Аннан соң инде регионнардагы шәхесләрне бәйләргә кирәк безгә шунда булган формалаштырылган музейларга да. Мәсәлән, хәзер Тобольскита һәм Төмәндә президент карары буенча безнең музейлар формалаштырыла. Менә шул музейларны формалаштырган вакытта анда яшәгән атаклы татарларны шунда бик яхшы яктыртырга кирәк фигураларын. Бу һәрбер төбәккә карый. Һәм мин әйтә алам, конгресс эшендә сөйләшүләр булды. Киләсе елдан конгресс нык тотынырга уйлый этнотуризм дигән юнәлешкә. Сез беләсез инде, хәзер сәяси вакыйгалар нигезендә Россия эчендә туризм көчәячәк. Татарлар да йөриячәкләр, башка милләт вәкилләре дә йөриячәкләр ил буенча бик күп итеп. Шуңа күрә безнең регионнарда булырга тиеш үзебезнең бөтен музейлар, һәйкәлләр күрсәтелгән булырга тиеш. Теләсә инде турист аны кереп карый алырга тиеш. Төгәлләп бер генә сүз әйтәм, шушы сез аңласын өчен. Бервакыт Кремльдән барганда карыйм, ике рус хатыны сөйләшеп баралар. Берсе икенчесенә әйтә: "Ну ди, чиркәүләр бездә дә бар. Нәрсә карыйсың монда?" Бу нәрсә дигән сүз? Без күбрәк күрсәтергә кирәк үзебезнең татар ядкәрләрен. Читтән килгән туристларга һәм читтән килгән шәхесләргә безнең музейларда үзебезнең шәхесләребез һәм үзебезнең ядкәрләребез кадерлерәк. Секция мин уйлыйм, секция уңышлы үтте дип уйлыйм. Бик күп тәкъдимнәр бар, аларны соңыннан язма рәвештә бирербез. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Дамир абый. Мин кереп карадым, хактан да шулай. Менә җәмәгать бик матур фикер. Мин әйтәм инде, алдагы чыгыш ясасалар да шундыйлар әйттеләр. Ләкин менә Дамир абый шулай дип әйткәчтен, шәхес дигәндә хактан да шулай. Менә тагын бер өстәү әйтәм инде, ул менә ел саен үткәрергә дип без аны ике куллап хуплыйбыз. Әйдәгез бергәләп уйлыйк. Менә шул ук вакытта безнең президиумда утыра безнең Дамир дустымыбыз, Рәсәй каһарманы, герой, әйме? Шәхесләр дигәндә без күп вакытта кайтабыз 17 гасырга, 16 гасырга, 20-нче, ә бүгенге шәхесләр, шундый лаеклы булган татар кешеләре ничек милләткә хезмәт итәләр һәм бүгенге көндә ничек аның белән файдаланып була? Менә бу бер темаларның, чөнки әгәр дә бүген Олимпия чемпионнары, безнең егетләребез, кызларыбыз, шәхесләребез шулай була икән, алар исән-имин меңләп, унар мең халыкны җыеп, аларны чыгарып күрсәтергә була. Менә карагыз, алар бар, без тәрбия бирәбез дип файдаланып калырга кирәк. Бакыйлыклар ансы инде бар, эшләнгән. Шуңа күрә хуплыйбыз һәм аны буенча бергә уртак сөйләшербез. Хәзер мин сүз бирәсем килә Альберт Әхмәтҗан улы Борһановка татар төбәк тарихын һәм татар тарихи мәдәни мирасын өйрәнү мәсьәләләре нигезендәге секция нигезендә, регламент нигезендә чыгыш ясавыгызны сорыйм. Хөрмәтле президиум, хөрмәтле милләттәшләр, мин үзем 8 тапкыр мондый съездларда катнашам, төрле төбәкләрдән килергә туры. Шуның өчен бүген безнең секциянең тәкъдиме буенча һәм безнең төбәкчеләр Россиядә яшәүче һәм Татарстан төбәкләрендә беренчедән съезд делегатларына зур сәлам белдерәм. Безнең съезд бик матур гына бара. Безнең төбәктә 200гә якын кеше катнаштырды дип уйлыйм, күбрәк чыгып йөрделәр. 15 төбәктән тәкъдим ителгәне 30-дан артык доклад, ләкин без 23-ен генә тыңлап булды. Бу майданчыкта безнең төбәкчеләр 2015-16 елдан бирле эшлиләр, Бөтендөнья татар конгрессының карамагында. Төрле юнәлешләр буенча, эшләр буенча проблемаларны күтәрелә. Беренчедән, оештыру эшләре һәм төп бер 7 төбәктән чыгышларында ничек эшләре бара, нинди планнар һәм алар турында күтәрелә. Мәсәлән, Кузбасс, Свердлов өлкәсе, Пенза, Мариэл һәм башка төбәкләрдән ул темаларны күтәрделәр. Шуннан соң хәзерге краеведларның без менә анкета үткәрдек бүген, җыерга махсус төбәкчеләр буенча справочник китап итеп чыгарырга, ул эшне без башлап җибәрдек, ул эш бара. Шуннан соң безнең инде төп юнәлешләрне караганда төбәкчеләрнең бу татар торак Торак безнең авылларның һәм бистәләрнең тарихын өйрәнү без аны төп юнәлеш итеп куйдык. Бу эш буенча хәзер яңадан справочник төзергә. Чөнки тарих һәм безнең энциклопедия институты бу эшне алып баралар, ләкин безнең бөтен саны конкретно юк. Шуның өчен аны да эшләрне алып барырга кирәк һәм безгә төбәкчеләр һәм галимнәр ярдәм итәргә тиеш. Без инде шуннан соң без шәхесләрнең проблемасын күтәрдек, чөнки шәхес аркылы милләтнең бөеклеген белеп була. Безнең, мәсәлән, бүген Питрәч районының җитәкчесе Мәүлә Колыйга 17 гасыр безнең философка темасы буенча бик матур элек без конференция үткәргән идек, шуның буенча да проблемаларны күтәрде. Һәм аларның безнең бөек шәхесләрнең биографиясен өйрәнү, гомерен, аларның иҗатын, батырлыгын, рухи мирасын һәм мәңгеләштерү темалары буенча да бик күп эшләр күтәрелде. Шуннан соң инде безнең тарихчыларны бик борчый мәктәптә һәм краеведениены, төбәк тарихын укыту проблемалары. Чөнки әле күптән түгел генә ТНВда күрсәткән ул проблема, ул проблема без бар, чөнки тарихта төбәк тарихын мәктәптә укытмыйлар. Сез беләсез, соңгы елларда безнең шәхси музейлар күбәя башлады. Ул проблеманы да күтәрделәр һәм ул проблема буенча эшләр бара. Былтыр без конгресс аркылы безнең төбәкчеләрнең оешмалары аркылы конкурс үткәргән идек. Ул конкурсларны алга алып барырга. Туризм, этнотуризм проблемалары да менә монда Дамир абый да әйтте аның турыда. Һәм безнең инде тәкъдимнәр болай булды. Берничә справочник шикелле чыгарырга. Беренчедән, татар төбәкчеләренең Евразиядагы һәм Россиядагы. Икенчесе бу татар авылларының справочнигы, юкка чыккан авылларда керергә тиеш. Һәм уникаль төрле җирдә булган татар объектлары, мәсәлән, татар шәһәрләре исемле, татар исемле, татар урамнары, скверлар, шәхесләргә куйган мемориаль. Без әле күптән түгел генә Министерство культура бу проблемаларны күтәргән, без дә шуны күтәреп чыгардык. Шуннан соң зур итеп тәкъдимнәр арасында мондый моментлар булды. Безнең инде без сөйләгән аның турыда төбәкчеләргә ярдәм итү фонды ачырга. Ул фонды турыда да без уйларга кирәк дип уйлыйм. Шуннан инде төрле яктан безнең конкурслар, мәсәлән, безнең хәзер инде Камил Әлимович белән дә сөйләшү булды аның темада яшьләр өчен төбәк проблемалары буенча махсус конкурслар үткәрү. Бер юнәлеш итеп инде татар топономиясе турында да безнең проблемалар килеп чыкты. Аны күтәрделәр, чөнки чит илләргә караганда монда булганда Татарстанда топонимия проблемалары күп. Безнең татарның иске исемнәрен кайтару урамнарга һәм авылларга. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, безнең инде төп эшләрнең без 6 форум үткәрдек. Төрле төбәкләрдә һәр эш алып барачак. Алла бирсә, көз көне без Уралда үткәрәчәк. Альберт әфәнде, регламент нигезендә генә. Тамамлыйм, рәхмәт бик зур. Бер генә әйтеп китәсем килә. Васил Гаяз, сезгә һәм бөтен делегатларга безгә поздравительный хатлар килде. Без аны сезгә тапшырабыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Бик зур рәхмәт. Хәзер инде җәмәгать менә контроль ревизия комиссия рәисе турында игълан итер өчен мин Кадиминур Минсалих улын чакырам. Ул безнең Магнитогорск шәһәренең җитәкчесе. Игълан итегез, сез кемне тәкъдим сайладыгыз һәм кемгә игълан итәсез? Хәерле көн, хөрмәтле президиум, хөрмәтле делегатлар. Яңы сайланган ревизион комиссия җыелды. Фикер алыштык. Юнәлешләр билгеләнде. Ревизион комиссиясе рәисе кирәк һәм без бер тавыштан Кемерово өлкәсе делегаты, Кемерово өлкәсе төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте советы әгъзасы Хөснуллина Мәүлиха Тимершәех кызын сайладык. Аңа да, үзебезгә дә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Хактан да уңышлар телибез. Бик җаваплы эш. Тагын әйтәсем кенә, менә Әнвәр Ибраһимовичның комиссиясе бик матур эшләде. Һәр вакытта да бердәм, аңлап, закон һәм устав нигезендә дә шул ук эшләрне мин сездән телим. Җәмәгать, безнең регламент нигезендә хәзер тәнәфес. 20 минут эчендә инде ял итеп монда керәбез дә, бишенче яртыда безнең зур концерт башлана. Ә иртәгә сәгать 9-га килеп, сәгать 10-да съездны дәвам итәбез. Шуңа күрә тәнәфес.